Фестиваль үз нәселенә, тарихына битараф булмаган, районыбызда яшәүче төрле милләт вәкилләреннән торган райондашларыбызны җыйган иде. Район бәйгесенә Баланна авылыннан Сафиннар, Рус Шуганнан Хисаметдиновлар, Яңа Усы авылыннан Григорьевлар династиясын дәвам итүчеләр, Дусайдан Шакировлар, Марибуләрдән Демиевлар нәселе вәкилләре килделәр. Мәдәният йортының фойе ягында гаиләләр күргәзмә оештырдылар. Һәр гаиләнең нәсел агачы, милли киемнәре, теккән-чиккән кул эшләре, узган гасырдан ук сакланган фотоальбомнар белән дә танышырга, һәр милләтнең үзенә генә хас пешкән ризыкларыннан авыз итәргә була иде. Күргәзмәне Казаннан килгән жюри әгъзалары бәяләде. Яңа Усы авылыннан Галина Романова Григорьевлар династиясын дәвам итүче вәкил буларак килгән. Сез күргән тәвәккәлләр арвы тәмилләр заты дигән шәҗәрә әле ул бер генә өлеше, чөнки ул безнең рулыбызның керәшенә җыены дип аталар. Тәвәккәлләр җыены улар берничә фамилияләрдән тора, бик күп һәм анда 612 кеше исеме бүген теркәлгән. Гөлсинә һәм Фатих Сафиннар үзләренең нәсел агачын инде шактый еллар элек барлый башлаган гаилә. Бик күптәннән инде без үзебезнең нәсел агачыбызны барлап эшләр алып барабыз. Авылда туган як музее белән ачык бер йөрүчеләрдән, беренчеләрдән булып башладык. Шушы шәҗәрә белән без инде үзебезнең элеккеге булган тамырларыбызны барларга уйладык. Үземнең туганнарым белән горурланам. Чөнки алар арасында бүгенге көндә үсеп килә торган буынга тәрбия бирерлек, үрнәк бирерлек кешеләребез бик күп. Район башлыгы Альберт Хужин фестивальне ачып, бәйгенең телебезне, нәселебезне, туганнарыбызны, туган җиребезне онытмас өчен бик мөһим чара икәнлеген искәртте. Все эти семьи, которые сегодня себя представляют, все достойны стать победителями, потому что у них чувствуется гордость за свою семью. Бәйгенең икенче этабы гаилә визиткаларын тәкъдим итү иде. Залдагы тамашачыларга конкурсантлар нәсел шәҗәрәсен, гореф-гадәтләрен, җырлар, биюләр, уеннар, милли көйләр аша җиткерделәр. Конкурс нәтиҗәләре буенча Сафиннар гаиләсе 3нче урынга лаек булды. Икенче урында Демиевлар, беренче урынны Шакировлар яулады. Призлы урынны алганнарга һәм катнашканнарга дипломнар һәм сертификатлар тапшырылды. Тамашачы ролендә чарада катнашкан Марьяк Юсупов фикерләре белән уртаклашты. Гаиләләр арасында үзләренең гореф-гадәтләрен саклаган, тарихларын белгән, семья тарихын белгән һәм инде шәҗәрә булдыра алган гаиләләребез бик күп безнең. Аларны инде санап китсәк тә бүген бик күпләп атарга булыр иде. Фестиваль бер мизгелдә узды. Алда зона туры. Быел ул Мөслимдә үтәр дип планлаштырыла. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.